Hayırlı kеш 27 Mart Халыкара театр көне. Шул уңайдан студия безгә театр әһелләрен чакырырга булдык. Бүгінгі сөйлешу заманша театр нинди үзгәрешләр кичерә дигән сорау тирәсендә әйләнер. Шушы сорауны килгән кунакларыбызга бүген бирергә тырышырбыз. Килгәннәр өчен зур рәхмәт. Исәннәрмесез? Һәм бәйрәм белән сезне. Исәнмесез, сезне дә бәйрәм белән. Беренче сорау менән Язбек гади булыр. Менә бүгенге театр ул нинди? Аны шулай кыска гына әйтеп тасвирлап булыр иде микән? Гомер буе мин ул сорауга җавап бирергә тырышам, һәм җавап таба алмыйм. Чөнки Беренчедән, заманча театр, элек тә шулай иде ул. Ул бик төрле. Аны бер сүз белән, аны бер ниндер җөмлә белән тасвирлап булмый берничек тә. Шуңа күрә, минемчә менә безнең байлык та, безнең бөтен кешебез дә шунда, без төрле булырга тиешбез, бөтен театрлар. Һәрбер театрның үз йөзе, һәрбер театрның үз юлы, үз мәдхия һәм башкалар. Заман белән бәйле, менә шушы заман сулышына бәйле үзгәрешләр кичерәме театр? Яисә ул менә сәясәттән, җәмгыятьтән айрымы? Әлбәттә, ул бит сәнгать төре буларак театр, ул тамашачы белән бәйле. Монда һәм хәзер дигән төшенчә бар. Син китапны укыйсың, мәсәлән, ниндер биттә калдырасың аны 5 сәгатьтән, я 5 көннән соң кабат ачасың, кабат укыйсың. Шулай син аны, шулай китап укылау гадәттә. Монда, әгәр мәсәлән комедия бар, әгәр кызык түгел, әгәр көлке түгел, димәк, әгәр кеше залда көлми икән, димәк, ниндидер проблемалар бар бу спектакльдә. Шул гына, шуңа күрә ул көн кадагана гел килергә тиеш, бөтен спектакльләрдә алар барыбер менә заман сулышын бик яхшы бирә. Тиешләр һәм кай вакыт. Син күрәсең, кай вакыт просто чынлап та карыйсың спектакльне. Бу нинди кайсы заманнан бу спектакль, ләкин ул бик сирәк Татарстан театрлары өчен бигрәк. Чөнки безнең театрлар алар күбрәк заман белән бер замана үзгәргәч театрда үзгәрә бит инде. Менә безнең бөтенебез өчен дә уртак бер тренд бар. Шул ук телевидение, радио, газета, журналлар дисеңме, без бөтенебез дә хәзер җиңел форматка йөз тотабыз. Менә театрларыбызда шул форматка китеп бармыймы? Тирән мәгънәләр, ниндер саллы образлар китеп, җиңелчә форматка йөз тотмыйбызмы без, Илгиз әфәнде? Мин алай дип әйтмәс идем. Минем өчен җиңел һәм авыр форматлар юк. Минем өчен бар һөнәри яктан дөрес итеп эшләнгән һәм дөрес түгел итеп эшләнгән спектакльләр. Гади генә әйткәндә сәнгать һәм сәнгать түгел. Шул гына бар. Ниндидер җиңелчә темалар. Мәсәлән, шул ситсы туйны алсак, ул нинди җиңел тема күрдегез ситсы туйда? Әгәр дә гаилә җимерелә икән, гаилә җимерелергә тора икән, моннан да нинди җитдирәк тема булырга мөмкин. Луизаның тел төбе менә халык килә торган, халык артык уйламый торган темалар дип әйтәсе килә. Ниндер андай фәлсәфә, мәгънә, менә алар китеп бара түгелме? Тутагыза, мен калса гаилә ул безнең җәмгыятьтә елында бигрәк. Безнең җәмгыятебезнең нигезе һәм гаиләдә булган ниндидер гади генә бер проблема, минем өчен мәсәлән ниндидер глобаль җылылыкка караганда ул мөһимрәк. Без бит инде, әгәр дә синең гаиләң җимерелә икән, анда ниндидер аерылырга тора икән гаилә, яки анда гаиләдә бала авырыймы, әтисе, әнисе авырыймы, берәр ниндидер гаиләдә кыенлык бар икән, анда Антарктидада бозлар эруе сиңа бик борчу китермәс миңа калса, син беренче чиратта гаиләңне уйларсың. Инде жанрга карап кына монсы җиңел формат яки җиңел түгел формат дип ул ниндидер дөрес фикерләү түгел ул кыска гына әйтеп әйткәндә, чөнки мин мәсәлән күбрәк фикер салырга мөмкин комедияга, трагедияда ниндидер начар эшләнгән трагедиядан бер нинди фикердә алып чыкмаска мөмкин. Кызганычка каршы, ул театрны бик үк аңлап бетермәгән кешеләр һәм үзләрен бик белемле дип санаган кешеләр күпчелек очракта мин трагедия драма гына карыйм инде, безгә комедия, без комедияны инде менә безгә тиң түгел имештер комедия. Асылда комедияны эшләргә дә, менә артистлар әйтер, уйнарга да иң авыры. Һәм комедияны аңларга да бик авыр.
аңлар өчен акыл кирәк комедияны. Драманы аңлар өчен күңел кирәк. Күңелгә мөрәҗәгать итә. Комедия акылга мөрәҗәгать итә. Шуңа күрә монда комедия карап үпкәләп тә кайтып китергә мөмкин. Үзеңне шунда күреп. Зря режиссерга бирдең бер символ сорауны, Луиза. Монда бер тапшыруына җитми хәзер шушы җавапны алыр өчен. Менә критик икенче төрле бер фикер өстисе килде бугай. Юк, нигә? Мин килештем. Нәрсә мин өстисем килә Илгиз дөрес әйтә ул, чынлап та сыйфат турында, сыйфат мөһим. Сыйфат турында сөйләшергә кирәк. Зәвыксыз комедия булырга мөмкин, трагедия да зәвыксыз, акылсыз булырга мөмкин. Әгәр кеше чынлап та һөнәри яктан йомшак икән, режиссерны әйтәм, мәсәлән, чөнки барбер инде иерархия, театр иерархиясында режиссер эше ул мөһимрәк ул яктан, һәм ул җаваплырак та. Менә Нияз абый сырыгалы сыйфатлы спектакль кую гына җитәме соң бүген? Мәсәлән, Акият Курчак театры бүген ыллар өчендә спектакльләр куя. Аннары Тинчурин театры ул файдан ук тамашачыларга ниндидер яңа алымнар эзләп ниндидер спектакль куйды име. Аннары башкасы. Менә бары тик спектакль гына кую бүген җитәме сыйфатлы спектакльгә? Әллә башка алымнарда җәлеп итү кирәкме тамашачы өчен? Чыннан да дөрес әйтәсез. Башка алымнар да кирәк, ләкин иң беренче чиратта сыйфатлы спектакль кирәк. Сыйфатлы спектакль булса, башка алымнарны аның менә агач утыра бит инде үсеп. Менә шу агачның ботаклары шикелле иттереп җәелдергә була башка алымнарын. Шул ук тамырның җәелдергән кебек. Чөнки һәрберсеннән аның тамырга су киләчәк. Менә үзәктә барбер спектакль булырга тиеш. Һәм сыйфатлы спектакль. Кайберләр менә Илгиз дөрес әйтте, Нияз да дөрес әйтте. Чыннан да кайбер комедияларда күбрәк мәгънә салына. Һәм аны дөресен әйткәндә, аны аңлый белергә кирәк. Аңлый белергә кирәк. Шишә белергә кирәк. Ул җиңел бирелә, аңа халык та тартыла. Шуңа күрә комедия вакытында менә көлмәсәләр инде ул комедия түгел дигән шикелле хис килә кешенең карап утырышыга да. Менә драма вакытында да, трагедия вакытында алар шыпырт кына да җырларга мөмкиннәр. Шуңа күрә комедия кую, Илгиз тагы тапкыр дөрес әйтте, ул бигрәк җаваплырак та, ул тамашачы өчен дә һәм артистлар өчен дә, режиссер өчен дә күбрәк талантлык сорый. Һәм талант булырга тиеш. Менә тоемлый белергә тиеш куйган режиссерлар үзләренең тамашачыны. Тоемлы йөрәкләре белән, башлары белән, алар тоемларга тиеш аны. Чөнки әгәр дә аларны тоемламый икән инде, аларга ниндидер күз чыгарам дип ниндидер алымнар куллана икән, һәм ул бармы икән ул тамашачыга, ул аны кабул итмәячәк. Аннан менә шу күз чыгару дигәннән соңгы вакытта барыбер күзәтелә шундый тенденция, форма өчен форма. Менә шулай Рус театры, ниндидер Европа театрларынан формаларны күреп алалар да, бу минем генә фикер түгел, бу кайбер тамашачыларның фикере, форма өчен форма куелган кебек. Чыннан да бөтен формада фикер ятамы? Ниндидер экспериментлар, ниндидер яңа алымнар бар. Ләкин алар кайракытта шуның кадәр шуның өчен генә чыгарылган кебек. Бәлки яшьләр җавап бирәләйсез. Концептуаль әйберләр менә калса Илдар Гадыр инде бу сорау. Миңа берәү әйткән иде, үзләре дә аңламадылар ахырсы аларны эшләгәннәрен дип берәү. Һәрбер форма шул җиргә туры килмәү мөмкин. Аны куя белергә дә кирәк. Театр мауга андый әйбер белән, алар лабораторияларда эшлиләр. Әлбәттә без тырышабыз, төрле форма карарга да, эшләп карарга да, тик аңлап карарга да диген. Без үзебез беләбез, аенда 30 көн, аның 30-ында 30 стандартный спектакль була алмый, без төрле адымнар алга карап, яңа юл үзебезчә ачмакчы булабыз, тик бар-бараннары классикага әйләнеп кайтабыз. Ул безгә барыбер шул үзебезгә атлап карарга кирәк, үзебез кабып карамагач белеп булмый, шуңа үзебез дә тырышабыз. Инде бу бөтен кызыклы менә файларда, төрле перформанслар урамнарда, һәм дә инде төрле формага кертү, инде миңа калса зрительнең игътибарын алу, чөнки бүгенге заманда бик күп нәрсә бар. Спорт бар, фильмнар бар, мультфильмнар. Хәзер зрительләрнең игътибарын алу өчен без әзрәк тырышып карыйбыз. Менә бәлкем шуңа бәйләнгәндер улай бер дип уйлыйм. Яшь режиссерларга, менә синең кебек яшь режиссерларга эшләргә мөмкинлекләр бармы? Юл ачыкмы? Бөтен эштә җитез булырга кирәк. Мөмкинлекләр бик күп. Үзең йоклап тормасаң, аларны әлбәттә алып була.
театрда булса, студентлар белән булмаса һәр бик күп яңа матурсыз коллаборация дигән сүзе бар, музейлар белән бергә эшләп карау, тагын башка җирдә, чөнки әйтәмеш, вакыт кешенең бик аз, вакыт бик тиз үтә, шуңа күрә бик күп әйберне совмещать итеп карыйбыз без. Бүгенге көндә шуннан да поп культура театрдан тыш, медиада поп культура төрле яктап җәлеп итеп торганда яшь тамашачыны, яшь аудиторияны, телевидение, интернет, блогерлар һәм башкасы театр менә шушы яшь тамашачыны җәлеп итә алырга әле дә сәләтлеме һәм сизеләме ул менә шушы яшь тамашачының мәхәббәте һәм тартылуы? Ләйсән. Минемчә, Илгиз әйтмешли, сыйфатлы эшләнгән нәрсәдер. Тамашачыны җәлеп итми, булдыра алмый. Чөнки яшьләр дә алар күбесе акыллы. Мин хәзерге яшьләргә сокланам, чөнки алар бер генә якны өйрәнмиләр, алар төрле яктан ачылалар, төрле әйберләрне өйрәнәләр, алар бер әйбердә генә туктап калмыйлар. Шуңа күрә алар театр белән дә кызыксыналар, алар театрга да киләләр. Сыйфатлы итеп эшләнгән икән, алар җәлеп ителә, алар телиләр, алар киләләр. Бу шулук менә яшь дип без хәзер айырып алабызмы? Бу айрыммы ул менә шушы яшь буын вәкиле театрга йөри торган? Ул икенче интеллектуаль дәрәҗәдәме? Яисә менә гомумән алганда шулук масса аудиториясе йөри анда? Минемчә, бик айыра алмыйм мин яшь тамашачы, башка төрле тамашачы, өлгергән тамашачы дип. Чөнки без диалогка керәбез икән, без бердәм инде, без бергә яшьләр белән дә сөйләшә алабыз, картлар белән дә дигәндә инде. Мин былай үзем интеллектуаль яктан бүлмим. Чөнки шулык, менә әйттем бит инде, кеше ничектер нәрсә беләндер кызыксына икән, ул бөтен нәрсәне белә. Ул тарихны да өйрәнә, ничек булган, ничек культура безнең үскән, алар барысын белә, өйрәнә. Андый яшьләр бар. Ә инде менә поп культура белән кызыксынучылар, мин үзем дә поп культура белән кызыксынам, һәм миңа поп культура да кызык, театр да кызык. Мин хәтта бер кешене беләм, ул кайбер сәхнәләрне диктофонга яздырып, анализ ясый, өенә кайтып. Ул яшь җегет. Мин аңа аптырап калганым. Шуңа күрә мин яшьләрне бер ничек тә айыра алмыйм өлгергән ниндидер поколение белән. Замана театрларыбызны ничек үзгәртә, моның турында сөйләшүебезне рекламадан соң дәвам итәрбез. Заманча театр нинди, заманча театр ул нидер үзгәрешләр кичерәме, шул хакта без бүген сорау бирдек һәм аңа җавап эзлибез. Һәм чиратта сорау Миләш ханым сезгә бирәсе килә. Сез бит инде тулы бер династия вәкилеме һәм сезнең бәлки чагыштырып та карарлык мөмкинлек зуррактыр. Әйтә аласызмы? Элек менә булай иде, хәзер алай түгел шул. Яисә киресенчә элек бу юк иде, хәзер Аллага шөкер бар дип, менә шундый фикерләр киләме сезгә? Мин корт кеше генә буржлап отырырга мөмкин. Элек әйбәтрәк иде. Раньше были могучие дубы, а теперь остались только пни. Аны Чехов әсәрендә бар шундай әйбер. Ләкин мин алай дип әйтмәс идем. Һәр вакытның үз тамашачысы, кызык яклары ачыла торган яңалыклар, хәзер мөмкинчеләр күп. Без хәзер чит ил спектакльләрендә карый алабыз, тәрҗемә белән дә, субтитр белән дә карый алабыз, кызыксына алабыз, интернет челтәрләре бар. Шуңа күрә хәзер кызыграк та дип уйлыйм мин. Чөнки хәзер яшьләр башкача, экспериментлар диделәр яшьләр. Әлбәттә, алар яшь булгач, алар төрле эксперимент. Әгәр дә ул барып чыкмаса да, аларга ниндидер этәргеч бирә. Шуңа күрә миңа калса, һәр замананың үз тамашачысы, үз актерлары һәм үзенең яхшы, менә тагын сыйфатлы әйбер булырга тиеш. Менә сез бит әле династия вәкиле булудан тыш, танылган артист булудан тыш, остазда бер буын яшь артистларны театр дөньясына кертеп җибәрергә тырышасыз. Менә яшь буын чыннан да сезнең дәвамчы була аламы һәм сезнең дәвамчы булыр өчен махсус менә бу яшьтән аларны әзерләү кирәкме? Әлбәттә кирәк. Театр, татар театры яшәсен өчен аның киләчәге булырга тиеш. Марсель абый безгә әйтә иде, балаларыгызны театрга алып килегез. Мин үзем театрда үскән кеше. Безнең күп кенә Ләйсән театрда үскән кеше. Ләкин шул ук вакытта, менә мин Илгизне беләм. Илгиз мәктәптә вакытта ул алар түгәрәк булган һәм шунда ул пьесалар язып караган. Шулай бит Илгиз? Шулай бала чактан бит. Бала чактан.
Шуңа күрә әлбәттә балаларның андый мөмкинчелеге булырга тиеш. Хәзер ул Аллага шөкер бар. Безнең спектакльләр, премьералар чыга һәм танылган актерлар килеп әйтәләр, кара әле, миңа шундый рәхәт була, без менә Зөлфия белән остазлар һәм бер-беребезгә анарасын синең театрда артистлар ничек әйтте, безнең театрда әйтәләр. Шәүкәт абый Биктимировның алымнары бар шул егеттә дип. Ул шундый сөендерә, ул һәм алар әйтәләр, менә килгән бала әйтә, мин менә Камал театры сәхнәсендә әле уйнаячакмын дип. Менә ул килгән балалар. Ул менә шул хәтлек безнең йөрәгебезгә май булып ята. Алар татарча сөйләшәләр, татарча спектакльләрдә уйныйлар, татар театрларына йөриләр, карыйлар. Әкиятта уйнасы килми димәк. Әйдәгесенә Илгизәниевның үзен Легал сабыс дип куркады. Кемне генә алмыйлар. Ләкин менә шулай дип әйткәч, ул шундый кызык, ул кичкенә генә, әле ул бик кичкенә генә бала булса да, аның шундый хыялы бар икән. Менә Илгизәниевның үзеннән сорыйк әле, сезнең әсәр буенча бит инде көчтүктә куелды. Апуш балалар театр студиясы куйды. Ничегрәк бәялисез балаларны? Мин үзем дөресен әйткәндә, менә бик кичкенәдән профессиональ рәвештә әзерләүгә шик белән карыйм. Чөнки бары бу психика белән, психология белән кешенең бәйле. Монда бик сак укытучылар булырга тиеш, баланың психикасын сындырмас өчен. Чөнки бу бит бер секунд эчендә син җылаудан көлүгә күчү, бу бит инде гадәти хәл түгел кеше өчен тормышта. Син ниндидер дәрәҗәдә актер профессиясе ул үзеңнең психикаңны җимерергә өйрәнү. Һәм бу бәләкәй балаларга мәсәлән әйбәт микән, аны дөрес итеп аңлатылмасаң, миңа калса кешенең анда җимерергә мөмкин. Бу спектакльне караганда көчтүкне мин сокланып утырдым. Анда гомумән спектакль ул инде балалар студиясы спектакль итеп тә кабул ителми. Билгеле, анда мөмкинлекләр дә башка, декорациясе дә бар, музыкасы да язылган, барысы да бар. Ләкин балаларның уйнавы мине сокландырды һәм берничә геройның гомумән мин теге элек бит инде Станиславскийга кадәр менә табигатьтән бирелгән талантлар килеп чыккан бит, беркем укытмаган аны. Инде каяндыр килеп чыккан. Менә монда ничектер шундый балалар күренәдер кебек. Һәм хәтта минем менә спектакльне карап утырганда, хәзер минем аларга махсус бүтән әйбер язасым килә, вакытым гына юк минем инде. Вакыт табыгыз инде. Пьесалар шундый җитми. Пьесалар җитмәү. Башлап куйган әйберем дә бар. Менә махсус менә бу Апуш студиясы өчен язасым килә. Менә пьесалар җитмәү бит инде проблема, шуннан да безнең темаларыбыз юкмы? Илгизәниев кебек көчле драматургларыбыз юкмы? Бездә театрлар бик күп. Татар театрлары саны бик үсте. Шунлыктан драматурглар саны җитми. Бик каты итеп мин спорлашам, бәхәсләшәм язучылар белән мәсәлән. Алар элек безне әйтәм, элек бары Камал театры, Күчмә театры, Минзәлә театры һәм Әлмәт театры. Все, дүртәү. Аларга җитә иде пьесалар. Кирәкме моның кадәр күп театр? Кирәк. Кирәк, тагын да күбрәк кирәк. Димәк, драматурглар да тагы да күбрәк кирәк. Апуштан ниндер теге профессиональ балалар театрын оештырырга кирәк. Кирәк. Һәрбер менә әгәр теләге бар, кешеләрдә энтузиастлар булса, кирәк. Менә кемдер әйтте заманда, менә бу театр кирәкме, ул юкмы? Нәрсә инде ул, авыл бит нәрсә кирәк аларга профессиональ театр? Юк, ул бик авыл халкны, любой халкны үстерә торган шара театры. Аңа шулай гына җиңелчә карамагыз җәмәгать. Ул бит чынлап та менә ул нәрсәдер кешедә нәрсә, мен әйтәм, менә кемдер әйтте, ул интеллектуаль сәнгать, ул фәлән сәнгать, акыл өчен юк. Театр беренче чиратта ул хисләрне уята. Ә хисле кеше ул җинаятькә, ул ниндер начар эшкә мохтаҗ түгел, аның уже ниндер предохранитель эшендә бар. Менә театр ул предохранительне кабыза. Менә бу театрларның күп булуы, менә бу театрларның шунда пьесалар җитми монда. Монда һәр нәрсәне килеп баса бит әле. Бу бит диалектик проблема. Ике нәрсә, һәр бер нәрсәнең тискәре һәм уңай ягы бар. Уңай ягы әлбәттә театрлар күбрәк булсын. Әлбәттә язучылар, драматурглар бераз пьесалар безгә бераз җитми. Тора, ләкин ул менә мин укыйм теге көндәлекләрне, карыйм теге электә булган режиссерларның, артистларның пьесалар җитми, пьеса кытлык худсовет менә Камал театрының худсоветлар теге нишкәле протоколларны укып чыктым 60-нчы, 50-нчы елларныкы.
Пьесалар жетмей, драматургияда кризис, фәлән тегән, ул вакытта киләләр. Хайва Хитлер, Туфан Миңнуллер, ниләр, Шәриф Хусаиновлар, Илдар Юзеевлар килә торган заманасы, алар гел зарланалар. Без гел зарланабыз, чөнки безгә иң әйбәт пьесалар кирәк. Нияз әфәнде, менә карагыз әле, театрларның күп булуы тамашачы җыяр өчен ниндидер киртә авырлык тудырмыймы? Һәр бер театр үзенә тамашачыны түгел. Күп дефицит булганда гына аның тәме һәм рәхәтлеге бар кебек бит. Юк, алай дип әйтмәс идем, чөнки ихтияҗ булган вакытта һәр вакыт табар булачак. Һәр вакыт табарга сорау булачак. Мин теге табар дип әйтәм, ихтияҗ бар. Ул зал тутыру, ул бит ул теге относительный әйбер дип әйтер идем. Ул менә әйтте, бүген менә синең залың тулырга тиеш тә, шулай булырга тиеш дигән әйбер юк. Чөнки спектакльләр чыккан вакытта да бит спектакльләр төрле аудиторияга бар. Бар ул киң аудиторияга чыккан спектакльләр, бар таррак аудитория. Аннан соң ниндидер бер 3 айга, 4 айга бер генә куелырга мөмкинле спектакльләр бар. Чөнки алар бер төрле теге тамашачының бер төрле ихтияҗын үти торган. Менә андый спектакльләр дә бар. Аларны бер вакытта чагыштырырга ярамый. Һәм аларның берсендәге начар дип әйтеп булмый, яхшы дип әйтеп булмый. Бар менә начар драматургиясе начар булган һәм начар куелган спектакльләр. Менә аларга ихтияҗ юк. Аларны бер тапкыр карарга мөмкиннәр тамашачы. Монда бит премьера чыккан вакытта инде күпмедер рекламаларда бирәсең, күпмедер аларны халыкка да җиткезәсең дисең, бер тапкыр караганча хәтле әле халыкны китертеп каратырга була. Ondan soң менә каралып бер 3-4 спектакль узганнан соң, әгәр дә инде халыкның ихтияҗына туры килми торган спектакль икән, син аны куып та кертә алмыйсың. Әле чыкканнан соң. Куып керткәне кире чыгып китә. Төшеп каламы андыйлар репертуардан? Төшеп калмый инде ул. Аның күпмедер үзенең аудиториясе бар аның. Ләкин аларны әйтәм бит 3 айга бер куярга кирәк. Аудиторияның менә теләкләрен тупларга кирәк әзрәк дә. Драматурглардан biraz актерларга да күчеп алык. Менә театр тарихында шунда да эпохалар артистлар бар, менә Шепкинчылар дип вакыт сөйлибез һәм шуннан да аларның кайсыгына төртмә шәхес икән беләбез. Бүгенге көндә менә шушы пьесалар, драматурглар аз булса да актерлар күп һәм алар күп булганлыктан ничектер айырып алырдай һәм ничектер гомумән төрлек менә шәхесләр сирәк чыга кебек. Мондый бу проблемамы яисә бу заманның бер алышынып торуы гынамы? Мен калса, сез менә хәзерге Шепкинчылар дигән ул бит без аларны хәзер барысын да хөрмәт итәбез. Алар дөрестән дә легендалар, ләкин алар бит студент диплом алганнан соң легендага әйләнмәгәннәр. Анда курстан күп кешеләрне за профнепригодность хәтта куганнар, мәсәлән, кемнәрнедер. Аннарның әкрен-әкрен генә кемдер 10 ел эчендә үзен тапкан, үзенең анда Американнан аның йолдызы. Демәк, ел узырга тиеш, вакыт үтәргә тиеш, әлбәттә. Ул буыннар билгеле Камал театры тарихында әйбәт күренә. Ул шул анда Шепкинчылар булса, аннарсың анда Илгитмик труппасы, Фирая апалар, Асу Аскаровлар, Сәлимҗанов шәкертләре менә 2 выпуск. Аннарсың менә 95 ел ул менә сезнең курс, аннарсың 2008 ел ул безнең курс. Карасаң, ул менә буыннар шулай килә һәм һәрбер бу буыннарның үзенең тамашачысы бар дип әйтергә кирәк һәм Камал театры тарихыннан карасаң, аларның ул тутып торган һәрбер шул буынны тутып торган һәм популяр ясаган спектакльләре бар. Улар мәсәлән Жан Кисәккәем булса, һәм тагын анда башка спектакльләр безнең курсның ул Мәхәббәт фем булып чыкты һәм әле дә уйныйлар алар аны. Шуңа күрә вакыт үтәргә тиеш. Нәрсәдер төгәл генә бүген иртәгә кем популяр һәм кем популяр булмаячагын, кем милләт өчен кадерле шәхес булып чыгачагын без бүген әйтә алмыйбыз аны кызганычка каршы. Эшләргә кирәк, әлбәттә. Әмма без әйтә алабыз тапшыру ахырында менә бүген студиябызда басып торган һәрбер кеше, ул шәхес һәрберегездә тарихка кирип калачак. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен һәм тагын бер кат бәйрәм белән котлап саубулашабыз. Театр һәр вакытта да ул менә шулай сөйләшенә, менә театр турында фикерләр күп, шулай булырга тиеш тә инде ул. Әгәр дә сөйләшмәсәләр, димәк инде аның ихтияҗы кытлыгы булмас иде. Һәр вакытта да театр турында сөйләшеп, театрдан илһамланырга насыйп булсын. Исән сау булыгыз. Рәхмәт.